Якшәмбе 21 апрель көнне җирле үзидарә хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Бу халыкка иң якын торган хакимият структурасы. Дәүләтебезнең әлеге датаны билгеләп үтүе дә җирле хакимият вәкилләренең хезмәтенә игътибары турында сөйли. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә аларны район мәдәният йортына җыеп хөрмәтләделәр. Чарадан безнең хәбәр. Районыбызның 21 авыл җирлегендә 120дән артык хезмәткәр эшли. Аларның төп бурычы халыкның тормыш дәрәҗәсен күтәрү, тагын да уңайлырак итү. Һәм бу эшне алар югары профессионаллык белән башкара. Бәйрәм Казан шәһәрендә эшләп килүче Саба якташлары төбәк ара иҗтимагый оешмасы белән берлектә оештырылды. Сәхнәгә аның җитәкчесе Мәҗит Салихов, район башлыгы Рәис Миннаханов белән бергә күтәрелде. Менә сезне бүген шушы үзидарә хезмәткәрләре көне бәйрәме алдыннан чын күңелемнән тәбрик итәм. Һәр барчабызга исәнлек, саулык, сәламәтлек, уңышлар, илләребез тыныч булып, дөньяларыбыз тыныч булып, бергә матур иттереп эшләргә ясын. Бәйрәм белән сезне һәр барчабызны бергә матур итеп эшләргә ясын. Аның өчен сезгә башта сәламәтлек, булганы игелеген күреп, һәм инде нинди хыялларыбыз бар. Тормыш барсын сезне күрсә, халыкны картачак. Шуның өчен безнең шушы республикабызның сезгә һәм эш урыннарында эшне яхшырту буенча күп эшләр эшләнә. Сез беләсез, төрле программаларыбыз һәм халыкка бу көндә нинди генә уңайлыклар китерер өчен нинди генә программалар барлыкка килми. Ул программаларны эшләр өчен тагын сезнең белән бәйле. Бүләкләнүчеләргә иң элек Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисенең рәхмәт хаты тапшырылды. Әлеге зур бүләкне 3 җирле үзидарә хезмәткәре кабул итеп алды. Алар арасында Олы Кибәче авыл җирлеге башлыгы Айрат Сафин да бар. Эшләребез җирлегебездә зур күләмдә башкарылды дип әйтәсем килә. Иң беренче инде бу үзара салым белән эшләгән эшләребез. Инде хөкүмәтебезгә моның өчен бик зур рәхмәт. Юлларны бик күләмдә яңарттык, зиратларыбызны яңарттык, кыймалар кырдык зиратларда, будкалар кырга туры килде, яңа будкалар төздек зиратларыбызда. Аннан соң инде зиратыбызда шулай ук агачлар кисү эшләрен башкардык, шишмәләр чистарттык, яңа шишмәләр барлыкка китердек. Аллага шөкер, менә шундый зур эшләр башкарырга туры килде. 2023 елда бу үзара салымга дип әйтәс килә инде. Аннан башка дагы җирлегебездә башка төрле бик күп эшләр башкарылды. Инде җирлегебез бик матур, үйләребез төзек, юлларыбыз төзек дип әйтәс килә инде. Авыл халкы бик канәгать авылда яшәү шартлары белән. Инде бюджет җитәкчеләр белән, бюджет өлкәсендә эшләүчеләр белән авылны чистартуда өмәләр оештырабыз, авыл халкы белән шулай ук өмәләр оештырабыз. Менә ел дәвамында шундый зур эшләр башкарыла. Аллага шөкер, инде алга таба дагы 2024 елда дагы планнарыбыз зурдан, бик күп эшләр башкарырга торабыз. Безнең инде 2 этажлы йортыбыз бар, таш йорт дибез инде без аны. Анда наш двор программасы буенча зур эшләр башкарылга тора. Аннан соң үзара салымга шулай ук күп эшләр башкарырга җыенабыз. Аннан соң инде безнең мәктәбебездә балалар бакчасына ремонт керергә тора инде. Анда зур эш башкарылачак Алла бирсә. Җитәкчеләр Россия Федерациясе үзәк сайлау комиссиясының рәхмәт хатын аерым кешеләргә Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясенең район хакимиятенең мактау грамотасын тапшырды. Кешеләрнең гүзәр үтенечләрен тыңлау, аларны борчыган мәсьәләләрне чишү зур сабырлык, тырышлык таләп итә. Дәүләт программалары ярдәме белән районыбызда төрле объектлар файдалануга тапшырыла. Үзара салым буенча кабул ителгән дәүләт программасының районда уңышлы эшләве мактау лайык. Районда иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән авыл җирлекләре дә ачыкланды. 3нче урында Килдебәк, 2дә Миша авыл җирлеге, 1нче урынга Юлбат авыл җирлеге чыкты. Саба шәһәр җирлеге гран-при иясе. 2020 елны авыл җирлекләре арасында индикаторларны етекләп чыгаргач, район икътисад бүлеге без Юлбат авыл җирлеге 1нче урын алган идек. Менә узакта үтмәде, 2024 елда да бу бәхет Юлбат авыл җирлегенә елмайды. Аллага шөкер, эшләгән эшләребез күп, эшлисе эшләребез дә күп, киләчәккә планнарыбыз да күп, дөньялар имин булып, саулык, сәламәтлектә эшләргә яшәргә ясын.
Соба якташлары төбәк ара иҗтимагый оешмасы әгъзалары райондашларыбыз Рашад Җәләев белән Рәшит Хәбибуллин да котланды. Тамаша залында утыручыларга иң матур җырларын якташларыбыз Гөлсинә Сабыр, Тәслимә Низами, Айдар Тимербаев, Илнат Фархуллин һәм башка җырчылар бүләк итте.